Мен акчаның бәясен беләм. Ул аны акча эшли дип уйлый, миңа да кирәк дип аның артыннан чаба. Мин бәреп үтерә алам. Сугышчылар бара. Алар алтын урдага киткәннәр. Аннан соң сугышканнар. Бу безнең мультфильм. Кайбер вакытны мин үземне итәм теге. Менә Роберт кемгә генә әйтсәң дә о диләр. Бер үтерәләр газета белән менә шулай. Әй үтерәм менә мин аны. Җәмәгать, ниһаять без тапшыруыбызга гүзәл затларыбызны да чакыра башладык. Һәм инде безнең бүгенге кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты Гөлназ Сафарова. Мин Роберт Исламов, бу тузга язган әңгәмә. Нәрсә дә булса килеп чыгара тиеш. Киттек. Сәлам. Ни хәлләрдә? Ну, Гөлназ, беренче сорау сиңа. Ну, Гөлназ, Нишләп иреңне күрсәтмисең бер кешегә? Роберт кичәгенә әле Instagramda шулай язып яталар. Бу синең иреңме, койсы синең ирең. Кеше анда расследование үткәреп ята. Ди минем ирем фотога төшергә яратмый. Йо, дип кенә әйтә. Мен селфи килеп дип кенә әйтә. Ул шуннан киттән чыкты, мине төшермә. Ярар, төшермә. Һәм бу ничектер шундый аны үзенә дә башлады бу әйбер. Тагын мине сорыйлармы? Мен төшмәйм. Бу кемин белеп алды. Һәм бу комментарийларны укый көлә һәм барыбер төшмәячәкмен. Табышмак, әйме. Кем ул? Бармы ул? Дип кеше бит хашо дип әйтә башлады теге. Бармы соң ул аның дип. Umuman barmı? Бар, минем ирем, бар. Ну, безнең интервью килеп чыгачак, чөнки мин теге сораулар гына бирәм, барыбер Гөлназ җавап бирә, тулаймы. Юк, Роберт, беренчедән мин сине беләм, икенчедән мин синең нинди фикерле икәнеңне беләм, һәм син мине яхшы беләсең, шуңа күрә син сорауларны теге өстен-өстенә бирмисең, казып бирә аласың. Девалар, Шуңа күрә без бер-беребезне таныйбыз, аңлыйбыз дигәндәй. Казанда укыдың, Казан дәүләт университетын тәмамладың, журналистика факультетын. Татар журналистикасы мы? Татар журналистикасы. Татар журналистикасы. Гөлназ Сафарова бит инде эмесең. Гөлназ Әнисин, Гөлназ Хуҗабикә, Гөлназ Бала, Гөлназ Апа. Гөлназ Онук. Менә әйдә 5-се турында, 5 образ турында сөйләшеп алыйк. Гөлназ Әни ниндирәк ул? Мин аңлыйм, кыйыр үзең турында сөйләргә, ләкин аңа да карамастан. Ләкин Роберт миңа кыен түгел. Кыен түгелме? Юк. Ну, журналист буларак инде син кыен түгел. Сөйләле менә үзең. Гөлназ Әни нинди ул? Гөлназ Әни ул бик борчылучан. Борчылучан. Баласы өчен, әйме? Ләкин ни хәтлегенә орышса да баласын, ул барыбер аңа соңыннан ярар дип әйтмеш. Хуҗабикә, Гөлназ Хуҗабикә нинди? Һәм мин шуны аңладым, менә бер 22-24 яшьләрмә хәтле мин гомумән пешерергә яратмыйм һәм пешермәячәкмен дип уйлыйм. Нәрсә инде ул менә ризык ашыйсың бит инде, үлмәс өчен ашыйсың, теге яшәр өчен ашыйсың. Культ түгел ул дип уйлыйм. Хәзер мин аңладым, аның үзенең бер дөньясы бар. Менә бу кухняның ризык пешерү, менә гаиләне туплап торучы бер элемент. Җыйнаучы элемент. Шуңа күрә мин хәзер шундый яратып ашарга пешерәм. Мин хәзер рецептларны беләм, мин экспериментлар яратам. Картая безнең Гөлназ. Картая безнең йөрәк. Бернинди уколларсыз, Роберт, уколларсыз. Бернинди янда ботоксларсыз. Менә Гөлназ алып баручы. Гөлназ алып баручы нинди ул? Гөлназ алып баручы ул шулай мин кеше буларак үземне әйтә алмыйм, мин экспериментлардан курыкмыйм, мин ялгышлардан курыкмыйм. Һәм бу минем бөтен өлкәләргә кагыла, Роберт. Бала тәрбияләүме, ашарга пешерүме, улыймы, яисә алып баруымы. Гомумән син экспериментлар яратасың инде. Синең креатив икәнен бөтенебез дә беләбез инде. Гәрчә мин үзем беләм инде. Син беләсең. Менә Гөлназ Бала. Гөлназ Бала нинди ул менә? Гөлназ Бала ул әти әнинең янында ниндирәксең? Элек ул гомумән тыңлаусыз иде. Very hard диләр. Ул ужас иде инде ул. Хәзер мин бик тыңлаучан. Мин әти-әниләрнең фатихасыннан башка, киңәшеннән башка ниндидер зур эшләргә тотынмыйм беркайчан да. Алло, әни, алло, әти. Минем әби әйтә инде, ул мине орыша да. Мин сиңа әйтәм. Син мине, ярар әби дип тыңлап торасың, бары үзеңнекен эшлисең бит син. Мин әйтәм, юк, мин тыңлыйм. Үз сүзле инде. Син үз сүзле. Кайбер вакытны мин үземне әйтәм, теге җитте. Гөлназ Апа. Кайгыртучан. Әйе. Минем өчен, минем туганнарым менә бу категория, алар минем өчен нидер
бик мөһим кешеләр, алар минем өчен балалар һаман да. Аларны рәнҗеткән кешеләрне бәреп үтерә алам. Шушы вакытка ирешелгән иң зур уңышың синеңчә? Роберт, берсен генә шүпләп алып әйтә алмыйм. Шулай да иң зур һәм бу дөньяда Аллага шөкер, мин моны эшләдем һәм бу минем бар дип әйтә торган әйберем, ул минем гаиләм. Карьерист? Юк, мин үземне карьерист дип санамыйм. Юк. Бар, син ирешәсең инде үзең теләгән диен. Ничектер шулай үзеннән килеп. Как говорится, таки под счастливой звездой родилась. Шунысы да бардыр дип. Бар дип. Һәм матурлык? Ну, ансы да бар. Син матурлык өчен тугансың. Матурлык өчен тугансың. Мин уйлыйм, мине бик күп җирләрдә беләләр дип. Мин уйлыйм гына түгел, мин моны беләм бит инде. Без үзебез дә әйтә алабыз, сине һәр кеше белә дигән. Мин беләсеңме, мин моңа шатланам. Кайбер артистлардан ишетергә туры килә. Мин каядыр барсам, анда мине таныйлар, мин күзлек киям, булайдыр капланам. Мин бер кайчан алай әйтмим. Юк, әлбәттә, сине бит шушы халык танытты. Сине ул күтәреп алды. Ул сине кабул итмәгән булса, син күзлек киеп, менә шундый кепка киеп йөри алмассың булайдыр, беләмме? Ләкин миңа кеше ошамый икән. Менә ул килеп басырга мөмкин бу башыма. Менә ошамый. Менә мин инде энергетикасын тоям аның нәрсәме, менә мин кешене тоям. Ним бар шундый бер момент, әйме? Мин кешегә ярарга дип, кешегә ошарга тырышып сөйләшмим. Менә теге ярар инде бу мине яхшы дип беләсең, мин алам да борылып кына куям. Мин сөйләшәсем килми икән, мин сөйләшмим. Балачакта син кем булырга хыяллана идең? Иң кечерәк чакларда дип әйтик инде, ул 7нче сыйныфта хәтле мин табиб булырга хыялланам. Табиб менә врач. Аның ниндер теге тылсымы белән кеше бит терелеп китәргә мөмкин, ул операция, ул эшли, ул бөтен күңелен биреп эшли, һәм ул тормышларны коткарып кала. Һәм мин менә шулай, мин дә шулай булырмын, һәм мин күп кешегә файда китерермен, һәм күп кешенең гомерен саклап калырмын дип. Нәкъ менә операциялар ясау турында хыялланадыр мин. Нәкъ менә мөһим кешенең тормышын ялгап җибәрү турында. Син менә Иван Глунов, әйме, ситуациясе артыннан күзәттеңме? Күзәттем. Менә халыкның бергәлешеп, әйме, гаделсезлеккә каршы чыкканын, әйме. Һәм җиңгәнен. Һәм җиңгәнен, иң мөһиме шул. Ә менә безнең Татарстанда, гомумән, татар журналистлары арасында шундый профессионаллар бармы? Әлбәттә. Син аларны әйтә аласыңмы? Әлбәттә, профессионаллар бар. Иң беренчедән ул минем әтием. Миңназым Сәфәров, ул гомере буе дөрестлек өчен көрәште һәм үз сүзен әйтергә курыкмый да, әйме? Минем өчен иң көчле журналистлар булып тагын мин саныйм Илшат Юнусович Әминовны. Теле телгә йыкмый, акыллы, эрудит журналист. Тагын мин Риман Гыйлемхановны аерып әйтә алам, әйме? Аның язмалары көчле журналист. Рәшит Минхажев. Телевизион журналистларга килсәк, ул Фирдус Гыймылдинов, Данил Сәфәров. Соны китсәк бар безнең Татарстанда көчле журналистлар. Моннан син бар дисең, дәйме алар? Безнең буыннан соң, менә безнең буын, әйме? Безнең буыннан соң андый журналистлар бик сирәгәйде. Кимеде. Кая алар? Мин гомумән язучы журналистларны, хәзер яхшы язучы журналистларны бик сирәк очратам. Татар журналистикасы кайдыр менә оска тәгәрәгән, әйме, менә. Бармы андый синдә ни фикер менә? Менә даже беләсең, оска тәгәрәгән, ул бәлки менә син дөрес әйттең, язу һөнәрлеге юк. Язу һөнәрлеге юк. Юкмы? Карына Менә карале, аннан ничек чыгарга, ул кризистан ничек чыгарга? Укытырга, белем бирергә һәм гомумән турга. Һәм гомумән беләсеңме, хәзер журналистлар да менә бу журналистлар дип әйтәм инде, язучылар, алар кешегә ярарга тырышалар. Ягъни, мәсәлән, шул ук күбрәк артистлар турында язалар. Шундый җиңелчә мәгълүмат бирүчеләр. Мәсәлән, Фирдус Җамаев җырлаган, анда кем Ланда Нигъмәтҗанова 3нче баласын тапкан, Лилия Мулгалиев 4нчесен тапкан. Менә шундыйрак. Ни дип әйтик, шундыйрак дулкында язалар, әйме? Ниндер проблема аналитиканы кузгатып, алар ниндер проблема турында яза башласалар, халык аны аңламас, бәлкем чынлап та аңламыйдыр. Менә без Рөстәм белән дә бу темага сөйләшкәнебез бар. Халык андый темаларны хәтта интернетка куясың, караулар аз. Менә кемнеңдер 5нче бала тапканын кеше егылып китеп укый. Һәм криминал. Элегелектән кызыгый халыкка. Перехват шуңа күрә бит инде иң зур рейтинглы тапшыруларның берсе булып санала. Менә күпләребез әйме ТНВга яңа җитәкче кирәк диләр, әйме? Имеш,
Илшат Аминов тулайым парламентка китәчәк инде. Парламент эшләрен алып барачак инде. Дип сөйлиләр. Дип сөйлиләр, әйе. Синеңчә, ТНВ белән кем җитәкчелек итә ала? Бармы андый кешеләр белән? Мен бу сорауга кем менә шушы дип җавап бирә алмыйм. Беренчедән, Әйдәп күз алдына Илшат китеребез. Юнus Турсунович үзерендә дип әйтәсем килә, чөнки татар җанлы, акыллы, фикерле һәм бар стратеглар алар аз. Дөрес әйтергә кирәк, әйме? Менә хәзер әгәр дә кырдан алып килеп торсаң, хәзер бит инде күп җирләрдә җитәкчелектәр менеджерлар дип әйтик менә. Ягъни алар бу өлкәдә эшләмиләр, ләкин яхшы җитәкчеләр. Алар схеманы беләләр, аларында акчаны ничек урнаштырасын беләләр, алар ничек теге кешене эшләтәсен беләләр, ләкин алар үзләре бу өлкәдә белмиләр. Менә андый кеше телевидение һәм сәнгать өлкәсендә андый кеше булырга тиеш түгел дигән фикердә мин. Чөнки менә Илшат Юнус мәсәлән үзе журналист, әйме? Ул моны эштән белә. Ул ничек эшлисен белә һәм ул журналистларны белә. Ул менә сәнгать, иҗат кешеләр белән ничек үзен тотасын белә. Менә бу кеше белән эшли белә. Ничек момент кеше белән эшли белүгенә түгел, менә бу һөнәрне белү бу. Һәм шушы өлкәдә эшләү үзендә. Менә бу кичкенә генә ничеклек ул бик зур әһәмияткә ия. Димәк, психолог та инде. Монда минемчә яшь эшләргә кеше ташып тора торган, бу системаны эштән белүче һәм җитәкчелектә итә ала торган кеше булырга тиеш. Хатын-кызмы, иратмы мөһим түгел минемчә. Менә хатын-кыз алып баручы. Кыенмы албача? Эшләү. Аның спецификасы нәрсәдә? Кыен, авыррак иратларга караганда. Ират алып баручыларны күбрәк яраталар. Алга таба дәвам итәбез. Күрәле, Симит инде безнең татар эстрадасының бер өлеше, әйме? Менә 5 елдан соң ниндирәк булыр микән? Һәм кайсы якка үзгәрер ул? 5 елдан соң нинди булыр дип сорыйсың, әйме? Әйтә, 5 елда булмасын, 10 елдан булсын, әйме? Менә чит эстрадасын кара. Шуның Менә шул килеп җитәчәк. Алга берсе. Менә рус эстрадасы килеп җитте безгә. Түгел, бездә әле шоу. Әлегә, әйме? Әле шоуга да барып җитмәдек инде без. Әкрен генә кайберәүләр барып җиттеләр, әйме? Менә халыкка шушы эндер күбрәк тегендә тарталар юрганны, әйме? Алар ялгышалар. Менә бу җырчылар ялгышалар. Барыбер индивидуаль булырга тиеш. Икенче дөрес әйтәсең, менә индивидуаль була алмый. Икенче Фирдус Тимаев була алмый. Була алмый. Аларны хагылып кабул итте. Син әзрәк кенә үзгәрт, әзрәк кенә икенче бул. Ләкин күпчелек кешедә менә ул аны күрде, ул аның уңышын күрде, ул аны акча эшли дип уйлый, миңа да кирәк дип аның артыннан чаба. Менә бу бик үк дөрес эш түгел. Менә Захаров белән Зөфәр Хәйретдинов, әйме? Менә син бу шул гүзәл раза Элвингрей башта, әйме? Бу низакта кем өчен син, кем яклы бара? Әйтә аласыңмы син аны? Монда беләсезме? Мин монда шулай анализ ясый алмыйм. Чөнки мин моның эшке моментларын белмим. Менә халык нәрсә эшли? Карый да Вадим язган хайван Зөфәр дигән, Зөфәр әйткән, юк, Вадим хайван акча түләмәде дигән. Һәм монда китте симпатия. Вадим яхшы, юк, Зөфәр яхшы. Ник акча алган улыннан, ник моңа ул акча биргән? Анда кемдер тагын менә, без бит белмибез. Монда бар хукук дигән әйбер шулай. Монда бар договор дигән әйбер, әйме? Һәрбер җырчы теләйме, ул теләмиме, ул акчасын бирергә рәбит. Ул шушы договор буенча эшли. Минемчә, монда теге без генә кычкырып хәл итәргә тиеш түгел, монда, белмим, суд хәл итәргә тиеш. Белмим, әйтә алмыйм алар арасындагы низакны, чөнки монда бик күп нечкәлекләр бар. Бик күп нечкәлекләр бар. Шуңа күрә без нейтраль, әйме бу якта? Мин нейтраль монда. Бәлки күзәтәбез. Әйтәм, компетентлы органнар аңлатып күрсәткәннән соң менә мин үземнең фикеремне әйтә алачам. Карале, бу чынлап та шулай икән бит дип. Аха, монда акчаны урлаганнар икән бит дип, яисә ой, урламаганнар бит, дөрес икән дип, әйме? Ялгышмасам, ТНВның бюджеты елына, әйме? 500 миллион сум. Шулаймы? Карале, ләкин аның сыйфаты, әйме, контенты? Мин тапшыруыннан тыш инде әлбәттә. Ничектер менә Оставлять от лучшего дисең? Конечно, как-то вот менә шундыйрак барыбер. Вот син ничек үзең уйлыйсың? Мин моңа берендә бәя бирә алмыйм, Роберт, чөнки мин телевидение өлкәсендә эшләгән кеше буларак уйлыйм. Син 500 миллион дидең, әйме? Әгәр дә хәзер без моны шык тиз генә по полочкам дип әйтик, урнаштырып чыксак, әйме? Кистәләр буенча урнаштырып чыксак, бу 500 миллион кирип китәчәк, Роберт. Шунда. Тапшыруларга. Чөнки сыйфатлы тапшыру эшләү ул бик кыйбаттыр.
бик кыйбаттыра. Кешеләр теге уйлар, нәрсә инде, алдан камера төшердең. Юк, ул камераларның, ул техниканың кыйбатлыгы беренчедән. Аларны яңартып торырга кирәк, әйме? Ул штатны тоту. Син беләсеңме, Яңа Гасыр телеканалында ничә кеше эшли? 700-дән артык кеше. 700-дән артык. Әйе, 700-дән артык. Ул штат. Айрым реклама өчен җавап бирүчеләр, айрым монтаж өчен җавап бирүчеләр, айрым режиссерлар, айрым студия өчен җавап бирүчеләр, микрофон өчен җавап бирүчеләр. Һәрбер кешенең үз остасы булырга тиеш бит. Дөрес түгел ул, менә син микрофон эләсең, син видео куясың, син нәрсә менә шундый заманга китеп барабыз, әйме? Шуңа күрә мин телевидение бу акчалар кая дигән сорауга минемчә менә җавап биреп һәм аларның барысын да аңлатып биреп була дип уйлыйм. Ләкин мин менә якынча әйтә алам, журналист буларак, әйме? Бер тапшыруның бәясе, мәсәлән, 40 минутлык тапшыру дип алыйк инде, 50 меңнән дә ким түгел. Мин дә шулай менә ТНВ-дан бары тик ретро-концертлар карыйм, спорт чаралары төрле мәгъбарысын һәм мин тапшыруын карыйм. Син моны әйтмәгән булса. Ярый, менә Шаян ТВ-га чыбалыйк әле, әйме? Шаян ТВ ул битендә аңа теге күпме өметләр багладылар, әйме? Менә теге ул битендә татар телен үстерүдә шундый бер баскыч, әйме? Ныклы бер баскыч инде, әйме? Балалардан башлап. Синеңчә ул үз эшен үтиме? Менә Роберт кызганычка каршы мин бу сорауга җавап бирә алмыйм. Ни өчен? Чөнки минем караганым юк. Юкмы? Шаян ТВ карап торырга вакытым юк. Мин Балан карыймы? Айдан. Юк, карамый. Юкмы? Юк, карамый, чөнки минемчә, әзрәк кенә мин үзгәрешләр кертергән, анда берничә тапкыр гына. Менә шул кирәк. Мин берничә тапкыр гына күзәтеп алган. Башка күрә мин тулы анализ ясый алмыйм. Әйе, аңлашыла. Әйе. Ләкин син барыбер теге үзгәрешләрне яхшылыкка гына кертәсең бит инде, барыбер әйме? Шулай бит. Нәрсә менә үзгәрттерең, мәсәлән, нәрсә әйтерең? Әзрәк заманчарак кирәктер дип уйлыйм. Заманчарак һәм үзебезнең мультфильмнарны чыгарырга кирәк, теге тәрҗемәләр генә түгелдер, әйме? Тәрҗемәләр генә түгел. Менә үзебезнең мультфильмнар чыгып алды бит ул бер юлы. Бар. Мин нидер бер мультфильмга эләктем, әйме? Әйе. Ой, андый мультфильмны мин русчасында карамыйм. Шундый мультфильм тәрҗемә иткәннәр, әйме? Анда теге кагаз генә геройлар кебек, шундый син белмим мультфильм исемендә сугышчылар бара. Алар Алтын Урдага киткәннәр. Аннан соң сугышканнар. Бу безнең мультфильм бу. Безнең мультфильм түгел, мин тәрҗемә иткәннәр. Бу иң иске мультфильмны алып тәрҗемә иткәннәр. Мин балайта, нәрсәсен булды? Телефоннан куялы икенчесендә. Бит хәлдә формаль барыбер татар радиосында эшләмисең инде, шул күренеп кенә аласың инде, әйме? Әйе, бер тапшыру. Син татар радиосының Voice. Voice, әйе. Бик күп клиентлар, бик күп заказчиклар минем тавышын сорыйлар, хатын-кыз тавышын. Инде мин әйтер, без Гөлназны бирә алмыйбыз, инде бөтен реклама аның тавышы белән. Юк, без түлибез, Гөлназның тавышы булсын. Миңа кайбер артистлар, мин бөтен артистларның да рекламаларын озвучивать итмим. Сойлап алам. Шулай ук, әйе. Алар миңа әйтер, ну 2 ләтә түлибез, 3 ләтә түлибез, озвучить итим, акчадан да тормый бит, шеме? Ләкин миңа приятно, мин үз максатыма ирешә алдым. Татарларга, әйме? Татарларга кайсы шәхесне үрнәк итеп куяр идең? Менә Тукайлардан, Җәлилләрдән тышаймы? Минем өчен Роберт, әйме, барыбер менә карап, сукланып карале, менә мондагы акыл, мондагы тәҗрибә, мондагы рухи байлык, иман дип менә шулай карап, ак бабай дип карап сукланып торган кешем, ул Минтимер Шәриф Шәймиев. Менә Роберт, менә кемгә генә әйтсәң дә, о диләр. Бер генә кешедән дә минем дип әйткәнне ишеткәнмен. Бер генә кеше. Чөнки ул менә бу образ ул, әйме? Йомшак бабай. Агаби. Ак бабай. Әйе. Менә матур әйттең, менә бабай. Йомшак, әйе. Енекинең агаби кебек. Әйе. Ак бабай. Инстаграмга күчеп алыйк әле. Синең язучылар да бар, эй кыланчык, туда-сюда, син монда карара. Бу хейтерлар инде, әйме? Мин аларны хейтерлар. Син алар белән ничек көрәшәсең? Мин алар белән көрәш, Роберт, мин менә шундый яшькә җиттем дип әйтәм инде, әйме? Элек мин теге кайнап чыга дидем. Ә син, ә үзең, менә шулай. Акчаны күп эшли ул фәлән, ул тагы. Кит моннан. Шибен үтерәм газета белән, менә шулай. Әй, үтерәм мин аны. Алга дәвам итәбез. Менә Инстаграмда еш торасың, барыбер, әйме, күрәбез инде. Бармы үзеңнең яраткан блогерларың? Собчакны күзәтәм. Ну, миңа ошый, аның сатирасы ошый миңа. Постлары ошый. Постларын миңа. Ул теге бәреп әйтми, ул шундый матур дип кенә
әйтеп куя, кешенең күтенә утырталар. Колка. Познерны бик яратып укыйм. Юк, татарлардан Рөстәм Исхаковның мин яратам, ул шундый истәлекле итеп яза, аңлатып барысын менә шунда булай булды. Рөстәм Исхаков. Теге җырчыларның кайда нәрсә без бүген Күкмарада, без бүген Алабугадаларны мин үтәм туйдым алардан бөтен шулай. Ну алар молодцы инде, алар язалар, алар теге афиша кирәк бит, без бүген тегендә. Мин аларны беренчектә гаепләмим. Теге кызык түгел дип кенә әйтәм минем өчен. Карале, алга таба дәвам итәбез. Бу инде безнең традицион сорауларның әйме. Айна күпме аласың? 30 меңгә яшәп була икән. Без аңладык. Мин моны әйтмим, ләкин мин шунысын әйтә алам, мин акчаны эшлим. Һәм мин аны эшләп табам. Эшләп табам. Теге уйлыйлар, теге алып баруына түгел, ул төнләрен сценарийлар язу. Син бит инде беләсең. Менә бу акчаның ничек табылганын. Мин акчаның бәясен беләм. Мин үземнең исемем өчен, үземнең рейтингым өчен бик күп эшләдем, һәм бик күп бушка да эшләдем. Син моны беләсең, Роберт, бик күп чараларны да алып бардым. Иң беренче кеше үзен күрсәтергә тиеш, исбатларга тиеш, үзенең яхшы икән, үзенең сыйфатлы икән. Сначала ты работаешь на имя, а потом имя работает на тебя. Дөрес. Шуңа күрә. Но ләкин барыбер мин әйтә алам, төп керемне безнең гаиләдә, төп керем безнең гаиләдә иремнән. Нинди машинада йөрисең син? Беләсеңме, ни өчен әйтмим мин моны, Роберт, әйме? Чөнки бар шундый кешеләр, мин шаккаттым, директорга язып, без сезнең машинаны барып беләчәкбез. Мин синең номерыңны барып беләчәкмен. Мин синең кая торганыңны барып беләчәм. Ни өчен дип сорыйм мин, һәм җавап бирмиләр. Һәм менә бу мине нидер шиккә сала. Ни өчен минем шулай машинаны белергә тилеләр? Йөрим бер машинада, бик кыйбатлы түгел минем машинам, бик арзанлы да түгел минем машинам. Но җәмәгать, мин әйтәм, Монда юк түгел инде. Ford Focus'та йөри. Мин әйтәм үземә, номер 345. Все булды. Менә татар халкына, әйме? Нәрсәләр теләр идең син? Татар халкына мин сабырлык теләр идем. Әзрәк кенә кыюлык теләр идем. Гел басылып кына тормасыннар иде, үз сүзебезне әйтә белергә кирәк. Үз позициябезне саклый белергә кирәк. Менә халык ул бик зур көчкә. Без әйтәбез, нәрсә эшли алабыз инде без бит күп җәмәгать, без бит күп. Мин үзем генә бер нәрсә эшләмим. Роберт үзе генә бер нәрсә эшләми. Шуңа күрә без үзебез ышанган бер кеше мул ничәмә кешене өскә күтәреп дип әйтик менә, бер зур көч булып бергә атларга, бергә барырга һәм бу проблемаларны бергә бетерергә тиешбез. Бу нукта булды. Бу нукта булды. Бу мощный нукта булды. Рәхмәт, Гөлназ, сиңа.